Гадәттә кунаклар безнең студиягә килә иде. Бүген без үзебез кунакта. Әңгәмәбезне коронавирус темасыннан башлап җибәрмичә булдыра алмыйбыз. Кайчан бетүен без аның фарас әйтә алмыйбыз. Без үзебезнең эшне эшлибез. Әйтмәсеннәр, үзе табиб, ак халаттан, маскасы юк дип. Хәзер бит безнең халык күп укый, күп белә, интернетта төрле информация күп. Коронавирус башлангач, башка авырулар юкка чыккан кебек булды. Авыруларны бу китеп җыештырып, мин теләсә нәрсә ашыйм, теләсә нәрсә эшлим. Аннан соң миңа ярдәм итәргә тиеш, дәүләт итәргә тиеш дип килүчеләр дә бар. Менә шушы пандемия чорында күп кенә табиблар эштән китте диләр. Күңелне биреп эшләргә кирәк. Ул мин дип әйтергә ярамый. Күңелеңне биреп, булсын дип эшләсәң була ул. Акыл теше кирәкме кешегә? Чөнки ул бит инде бик проблемалы мәсьәлә. Алып ату ул иң рәхәт нәрсә. Вирусны антибиотик беркайчан бетермәде, бетермәячәк тә. Гадәттә кунаклар безнең студиягә килә иде. Бүген без үзебез кунакта. Бүгенге әңгәмәдәшебез медицина университеты клиникасының шәһәр сырхауханәсе бүлеге мөдире, Татарстанның атказанган табибы, Россиянең сәламәтлек саклау отличнигы Ирек Нурдинович Билалов. Ирек әфәнде, хәерле көннәр. Хәерле көн, исәнмесез. Әңгәмәбезне коронавирус темасыннан башлап җибәрмичә булдыра алмыйбыз, чөнки инде бүгенге көннең көнүзәк мәсьәләсе булып тора ковид. Ничек уйлыйсыз? Кайчан бетәр икән? Хәзерге заман медицинасы билгеле бик көчле. Әмма менә вирусларны тулысынча җиңәргә безнең ничектер кул җитеп бетмиме, или вирус үзе бездән остарак кыланамы? Шуның өчен үзгәреп тора, яңа төрләр килеп чыгып тора. Алай теге алга фаразлар кылырга билгеле авыр нәрсә ул. Әлегә билгеле менә шушы көрәшнең уртасына эләкте инде медицина хезмәткәрләре. Аларга да шактый кыенлыклар туры килде, чөнки бер яктан сөйләүчеләр саны артты, икенче яктан караган вакытта табиблар үзләре дә шушы уртада утыргач инде, кайсылары сөйләп, андый хәлләр дә булгалады. Инде менә соңгы вакытта без шушы омикрон дигән төре белән көрәшәбез. Бу һәр төрнең үзенең аның үзенчәлекләре бар. Инде менә бу омикрон штаммы ул ничектер тизрәк йогу сәләтенә һәм аның инкубация вакыты да азрак. Шуның белән әйтәләр инде менә 4 минут сөйләшеп утыруда шушы сир китерүгә, яргә мөмкинлек бирә дип әйтәләр. Шуның өчен кайчан бетүен без аның фарас әйтә алмыйбыз. Без үзебезнең эшне эшлибез, бөтен профилактик чараларын үткәрәбез һәм инде менә шушы темага кирип киткәч, вакцина профилактика турында әйтмичә булмый. Билгеле, төрле кешеләрдә төрле фикерләр бар. Янәсе аның файдасы бармы? Фәлән фәсмәтән дип төрлечә сөйләштеләр, ишәделәр. Инде ул менә тарихта да, тормышта да шулай һәр нәрсәне тормыш үзләренә куеп бара. Без инде менә гамәли табиблар шушы өлкәдә эшләгәч, гәрчә шушы үзебез күргән, белгән әйберләр турында күрә сөйлибез. Һәм инде менә мин үзем әйтәсем килә, мин белгән кешеләр арасында шактый ук нык гәүдәле заманында мәйдан тоткан кешеләр, әйтергә кирәк, хәтта ки аерым спорт төрләре буенча дөнья чемпионнары булган кешеләр шушы сирдән китеп бардылар. Билгеле, бу кешеләр берсе дә шушы вакцина ясатмаган кешеләр. Туган арасында андый хәл булды. Менә шуның өчен билгеле кешегә бер кемгә дә көчләп андый вакцина ясау андый практикасы юк. Барыбер дә кемнәр вакцина ясаткан, аларга сир элеккән очракта да ул ансатрак формада уза. Инде алар реанимациягә эләгеп, теге үләмме каламмы дигән нәрсә сорау азрак. Бик аз микътарда аларда инде шушы бик күп сөйләр булган кешеләр булырга мөмкин. Гомумән бу мин үзеп әйтә алам, вакцинаның файдасы бар. Менә үзебезнең медицина работниклары арасында да без бит инде эпидемияның төрле дулкыннарына туры килдек. Менә узган елның октябрь-ноябрь аенда бик көчле дулкыны булды. Менә шушы вакытта без авырулар кабул итеп утырдык. Үзебез бөтенебез вакцина алган кешеләр. Инде мин бераз бу басылгач уйлап куйдым. Әгәр вакцина ясатмаган булсак, нинди хәлдә калган булыр идек. Бу ничектер безгә тимичә узып китте. Мин күрәм, менә
Файдасын гарча шушы вакцинадан. Андан соң инде хәзер бит безнең халык күп укый, күп белә, интернетта төрле информация күп. Шушы ширли башлагач, үзлегеннән кайберсе дәвалана башлый. Менә бу ширләрнең коркынычлы нәрсәдә ул һаман шушы югары сулыш алу органнары ялкынсыну шаган формада башлана, инде үз билдең белән дәваланып, авыр хәлдә калырга мөмкин. Шуның өчен әгәр дә инде күрәсең икән, җайга бармый, шушы вакытта телефоннан колл-центрга шалтыратырга була. 122 телефоннан шалтыратырга була. Ничек тә врачлар белән, табиблар белән киңәшеп эшләсәң, азага әйбәтрәк була. Һәм инде кайсы кеше үз билдеге белән антибиотик эчә башлый, югыйсә вирусны антибиотик беркайчан үтермәде, үтермәячәк тә. Бәлки аны шушы табиб кенә билгели, һәм табиб билгеләгән шушы ярдәм чараларын тотып эшләсәгез, үзегезгә файдасы күбрәк булыр. Инде ул бер яктан организмга артык антибиотик эчеп зыян да китергә мөмкин. Нәрсә әйтеп киттегез, 3-4 минут сөйләшеп отырсак та егырга мөмкин дип микронныймы? Әйтергә кирәк, без масканы түгел, чөнки Ирек Нурдинович әлбәттә инде ул табиб буларак һәр даим маскада, сәламәтлек сагында. Бүген инде без менә әңгәмә булгач, барыбыз да тикшерелгән, авыртмыйбыз, инде кисәтеп куябыз, әйтмәсеннәр, үзе табиб, ак халаттан, маскасы юк дип. Монда башка чит кешеләр юк. Монда әлегә поликлиникага килүчеләр дә юк бит, инде аерым бүлмәдә утырабыз, шуңа күрә борчылмагыз. Ирек әфәнде, менә шушы коронавирус башлангач, башка авырулар юкка чыккан кебек булды. Чөнки инде безнең төп игътибар бирелә хәзер ковидка. Әлбәттә, башка авырулар бер кайда да китмәде. Менә бүгенге көндә ковидтан башка тагын нинди авырулар иң еш очрый? Бу бит инде ковид бер төрле шундый эпидемия төсен алды. Шуның өчен бер яктан караганда, бәләкәй генә теге мен янгын белән чагыштырам. Менә бу дәрәҗәдә янгын чыкса, халык бит инде башкасын ташлап янгын сөндергә тотына. Һәм анда бакчасы да тора, өйдә тора, башкасы да тора, ничек тә шушы янгында шундагы мал-мөлкәтне, шундагы кешеләрне саклап калу. Беренче бурыч. Шуның өчен безнең табибларыбыз да шушы күбрәк шушы инфекция белән көрәшкә көчләнделәр, чөнки шуннан башка булмый. Ул кеше я килә, я өенә чакыра, аны ничек тә бармыйча, ярдәм күрсәтмичә булмый, чөнки вакытны уздырдың, ул аның үзлегүләре китә. Шуның өчен инде менә узган ел дәверендә дә, аннан алдагы елда да безнең аерым планлы рәвештә кабул итә торган авыруларны һәм планлы бара торган эшләребез, ул булсын диспансерлаштыру, ул булсын профилактик чаралар үткәрү, аларны билгеле вакытта туктатып тотыла. Чөнки мөмкинлек юк. Бөтенесен бергә тартып бетереп булмый аны. Аның җинысын былай да табибларга булган йөк, нагрузка дип әйтик, ул 2 тапкыр артты. Ул менә шушы колл-центрга булган шалтыратулар, хәзер алар меңәрләгән белән исәпләнә. Анда 5-6 тапкыр артты. Шушы өйгә чакырулар, шушы монда килүчеләр температура белән башка белән аны бит ничек тә туктала, мин абзый утырып тор, мин барып кайтыйм әле шушындый планлы авыру янына дип чыгып китә алмыйсың. Аннан соң инде авыру, нинди авырулар? Безнең йөрәк кан тамыры авырулар, алар бит инде үлем күрсәткече буенча да беренче урында тора. Шушы гаман шиш авырулары һаман теге күтәрелә, арта бара. Менә шуның өчен аның аларга да булыр берсе менә чынлап торып хәзер инде ситуациядан тора. Ситуация ничек була? Табиблар берсе бер ташлап китмәде эшне. Менә шунысын әйтергә тиешбез. Алай теге тукта, мин туйдым, арыдым. Туктатырга кирәк дигән нәрсә. Ул якта менә мин бик рәхмәтле безнең эшләгән табибларыбызга. Авыру сабылды. Анда 2 норма белән 2 теге нагрузка эшләп, шулай да беркем дә ташлап китмәде. Һәр кем үз эшен эшләргә тырыша, хәтта эш сәгатеннән калып, аннан соң инде ял көннәрдә кимеде. Шулай да безнең бу менә бер төрле сынау булды медицина өчен. Аллага шөкер, безнең әлегә кадәр табибларыбыз бу куелган бурычны үтәп, тырышып, үтәп баралар. Шундый тәсекләр. Менә бу авырулар саны буенча башка илләрдә ничегрәк икән? Мәсәлән, Израильдә сез бит инде ялгышмасам заманында Израильдә стажировкада үтеп кайткансыз, әйме? Бу 12-нче елда булды Израильдә. Израильдә булдык без, анда аларның клиникалары белән танышып бирдек. Билгеле алардагы үлем структурасы бездәгедән аерыла. Бездә беренче урында йөрәк кан тамырлары
тұрса, оларда структура башқа. Оларда шолай онкология жерлері, һәм диабет шартлы югары. Инде біздәгеден айырыла, һәм инде шушық Америкада ул структура мен түгел Американ хәзер әйтмәсәм дә, алар шушы халыкның үз сәламәтлегенә карашын үзгәртүгә ирешә алдылар. Һәм халык үз сәламәтлеге турында күбрәк кайгыртанды. Менә шушы Израильдә булган вакытта карыйсың анда кичке якта эштән соң күп кеше велосипедта йөри. Күп кеше йөгерә, нишли, менә шулай иттереп, менә сәламәт яшәү рәвеше, ул бит инде кешенең шушы сәламәтлек өлкәсенә инде тулы сәламәтлек өчен 50%-ка кадәр урын алып тора дип әйтәләр. Мин аңа килешәм, чөнки кем ничек туклана, кем ничек хәрәкәтләнә, һәм инде үзенең сәламәтлегенә ничек карый, ничек профилактик чараларга карашы, шуңа карап, ул безнең тупланышына бөтенсе. Анасын бит инде менә шушы әйтик, коронавирус килгәннән кайтсак, ул бит ул менә өстә икән илләр, алар бездән узыбрак эшләп куйдылар бу әйберләрне. Аларда менә бу җирдән үлү һәм авыр хәлдәге чиракларда азрак дип информация шулай бара. Шуның өчен монда инде бу нәрсәне дөрес аңларга кирәк. Әле безнең халык кайсы вакытны үзенчә фикер йөртә. Шуның өчен буларга дөрес караш булырга тиеш һәм үзеңне сакларга кирәк. Кешенең иң зур байлыгы сәламәтлек. Менә шуны аңлап, бөтен кеше дә шуны аңлап эшләсә, билгеле, аның нәтиҗәсе дә әйбәтрәк булыр иде. Чөнки ул авыруларны букетыгә җыештырып, мин теләсә нәрсә ашыйм, теләсә нәрсә эшлим, аннан соң инде миңа ярдәм итәргә тиеш, дәүләт итәргә тиеш дип килүчеләр дә бар. Бөтенесен ярдәм итеп бетереп булмый, чөнки инде анда олы багаж җыелгач, хроник формага төшкәч, йөрәк тузгач, башка тузгач, аны авыррак ул нәрсәне эшләп. Шуның өчен булдырмау турында уйларга кирәк күбрәк. Профилактик чараларын. Ул утны сүндерү карарына булдырмау. Һәр вакыт арзангарак төшә, югалтулар әзрәк була. Шуның өчен менә бу медицина өлкәсенә туры кагылышлы әйберләр. Менә дәвалауга күчәк, әйтик, шул ук Израильне алыйк, ни өчен менә халык шунда дәваланырга барырга омтыла? Менә бусы буенча да без инде анда хәзер аңа 10 ел вакыт бара. Ул вакытта барып мин бер нәрсә шаккаттым. Безнең шушы делегация составында Калининградтан алып Камчаткага кадәр халык безнең коллегалар барды, 23 кеше дик санда. Инде шушында безне төрле алдынгы технологиялар чагыштырып бирделәр. Шунда мин нәрсәгә игътибар иттем? Татарстан шушы ук вакытта инде 10 ел элек менә бу технологиялар бездә кергән, я киреп бара торган иде. Мин аны телемедицина булсын, шушы йөрәк кан тамырлары үзәкләре һәм башка теге көчле дәвалау методикалар, шул онкологиялар буенча. Аны инде мин үзебезнең коллегаларга әйткәч, Россиянең башка өлкәсенә килгән кешеләр шамчырата карап эшләп тордылар. Аннан соң инде 12нче елда безнең шушы федераль университетта уку булган иде. Шушында Удмуртия өлкәсеннән, Пермь өлкәсеннән, Удмуртия республикасыннан, Пермь өлкәсеннән, Мари Илдан килгән укучылар бар иде. Инде алар безнең шушы Татарстандагы тәҗрибәне уртаклашу өчен төрлесе кайсы Чаллыга барды, кайсы Буага һәм барганча сорыйлар инде. Ничегрәк сезнең анда мәктәп егетләрен бер сүз әйтмим. Үзегез барып кайтыгыз, үзегез күрерсез, фикерегезне әйтерсез. Шуннан кайттылар, ну мәктәп ничек инде. Рушать инде ул, рус егете, мы вам белой завистью завидуем ди. Шуның өчен аннан соң бездән киткән шактый гына 1200 табиб Израильдә бик уңышлы эшләп яталар иде. Шуның өчен безнең технологиялар, бездәге менә бу медицина өлкәсендәге аппаратуралар булсын, мин бердә калыша дип әйтмәс идем. Шушы Германия буенча да әйтсәк, инде менә бер таныш үземнең табиб, алып барганнар диен, туганнарын Германияга, шушындагы табиб әйтте ди. Нишләп сез безгә алып киләсез? Безнең бит табиблар сезнекеннән өйрәнәләр, сездәге табиблардан өйрәнәләр. Шуның өчен аларда сервис югарырак куелган. Аларда ничектер менә шушы яктан алдыралар. Шуның белән
Motorok söylediler, motorok şandırabilirler. Bizde mene bu evlerine eli tağında siyasip anlaşıp biterse. Hatta mene bugün günde de ol eyberler indi kire başladı atılmışka. Mihay isim etip silahı mı tekerek? Lamasın bulmasın. Mene bizning şu meditsin ülkesinde işlevçi kişilerge bugünkü günde men bir yaxşı bilen o kişini Moskov'dan, Sibir'den, hatta ki Amerika'dan qaytıp davalanıp yürüyorlar. Özü bizning tabiplarga, Krasnodar krayından, başkalardan kelip davalanırlar. Bu meditsin turizmi dep atalayın. Şunun için mene o bir kişi bir däwlemegen jerge barmay. Şunun için bu ayırlar boyunca Tataristan layıklı orun alıp tura. O indi Rossiya köleminde de başka bizning kelgen konaklar da aytып кетелер. Bir yılını mene tanılgan jerçi Розенбаум kelgen idi. Вот так я приехал в Бугульму, думаю, да ну эти песни. Пойду-ка я вот с девчонками на линию съезжу, пару вызовов сделаем, а там посмотрим, может и спою к вечеру. Akşamda böyle bir şunda oldu çıktı da biz Rossiya boyunca yürüyoruz, görüyoruz koyan işten gelen. Evet, biz de bütün mene bu filtr akışır punktların üstü boyunca büyük yaxşı program işlep kile. Onun indi şoktay eski binadan başka fablar alışındı, yağa köçtü. Menalardan görüp alar şokka atıp gittiler. То есть к сегодняшнему дню 185 фельдшерско-акушерских пунктов на селе. Это потрясающе, потому что мне приходится объезжать всю нашу большую Россию, и сельская медицина не в самом лучшем состоянии. А здесь, в Татарии, это очень здорово. Bu pandemiyadan soň әйтәләр иңгиш авырулар исемлегенә депрессиядә керергә мөмкин дип. Бу бит инде бик куркыныч, халык стресс кичерә. Депрессия дигән әйбер ул пандемия белән бәйле түгелдер ул. Аны кеше ничектер үзен менә хәзерге информация бик күп керә. Аннан соң шушы информация эчендә кирәкмәгәне дә бик күп. Кеше бит бары борчыла. Коронавирусның да бу өлеше бар бу нәрсәдә. Bu depressiya sağlar. Çünkü kişi burçula, o bitinde görüp turabız biz. Күршедә, туганнар арасында нәрсә булганын, шушы теге мөхиттә яшәгәч, кемне туган үлеп киткән, кемнедер анда тагын күршесе якыны, нәрсә билгеле стресслы кеше. Шуның өчен дә менә тагын бер кат әйтәсе килә, мөмкин булган әйберләрне эшләп барырга кирәк. Хәлдән килгәнен. Үкенечкә калмасын. Ул теге нигә дә санамыйча менә шуны әйтәбез без. Әйтеп битлек киеп бирү. Кулларны ешрак юу. Аннан соң урамда инде кеше булган урында читтәрәк йөрү. Бик шуны чир вакытында кеше арасына да катышып бирмәү. Юк айткач яхшылап юуну эшләп. Менә бу әйберләр бит алар бөтенесе гай дигән әйберләр. Алар шушы профилактика нигезен тәшкил итә. Күп акча да кирәк түгел. Аннан соң менә узган ел аннары грипп дигән әйбер юк дәрәҗәсендә булды. Нәрсә өчен? Менә бу маскаларны имеш кирәк түгел, файдасы юк. Иң беренчесе Бельгиянең вакцинация эшләнде күпмедер. Икенче яктан караган вакытта бит шушы битлекләр, кибетләрдә кайчан без кулны эшкәртеп кергәнбез бар иде. Кибетләр шунда күреп, әйбер тотып карап, аннан соң теге пычрак кул белән юмаган кул белән авыз тирәсенә, борын тирәсенә тотынып итү. Халыкка бер төрле теге систалык элементларын үткәрүдә, кертүдә бу әйбернең менә искә алмыйча булмый. Шуның өчен шушы нәрсәләрне үтәп тырышып барсак, без барыбер дә аның файдасы бар. Менә шушы пандемия чорында күп кенә табиблар эштән китте диләр. Дөресме бу? Biz үзебезнең страховканы эшләткән вакытта бездә андый кешеләр булмады. Менә мин арыдым, мин туйдым, билгеле булды сүзләр. Бик авырга туры килде. Монда инде теге күңелләр кайтып туя башлаган кешеләр булды. Но инде кешене андый вакытта нәрсә? Җайлап, майлап, тавышламыйча, матур гына сез булдырасыз, сез эшлисез. Вот шулай иттереп без коллективны саклап кала алдык. Ней?
Олай теге бездән китеп бардылар дигән нәрсә мин әйтәлмим, мин башка белмәгән коллективлар буенча фикер йөртәлмим, чөнки үзебез буенча олай теге авыр булды сүздә юк. Авыр булды. Ну инде теге кул селтәп ташлап киттеләр. Менә шунда инандык. Шунда да бу медицинада үз һөнәренә яратучы теге медицинага өмірлерін бағыштаған кішілер ішті деген нәрсе фикірге келдік. Менә шундай рак әйбер. Китүчеләр бер хәл бар бит әле, килүче яшьләр дә. Менә алар саны кимедеме, арттымы? Яшьләр ул бит инде тормыш законы шулай. Ул теге табигатьтә дә шулай ул. Улгайган агач картая, аны урынына яше үсә. Монда да шулай безнең ул теге буыннар алмашы бара. Шуның өчен яшьләр килеп тора. Менә бүгенге көндә безнең bir 4-5 ниләр, яшь табиблар килеп керделәр. Алар моторга эшләп киттеләр. Шуның өчен ул бит медицина сайладыңмы, анда авырда җиңел дип торсаң булмый ул. Кешене яратырга кирәк, кешене яратырга кирәк. Шушы чиракта гына киң күңелле булырга кирәк, йомшак телле булырга кирәк. Шушы вакытта синең уңышың була. Анда теге медицинага нидер бер төрле ничектер бизнес дип әйтәлмим инде мин шундай. Ансат кына халат киеп йөрдем дә эш бара. Аның авыр яклары бик күп. Мен шуңа алдан белеп бара кирәк медицинага кая барганыңны. Кая барганын белеп барырга һәм инде бер шушы туры юлны алдың. Шуннан хезмәт итәргә ул бит кешедән ишеткән рәхмәт, кеше саклап калган гомер. Бик зур нәрсәләр бар. Ул бөтен нәрсә акча белән генә билгеләнмәй. Кешедән менә алып итеп рәхмәт әйтәләр. Рәхмәт әле, сез булдыгыз, сез нитегез, шулай дип кеше килеп бит. Фәлән вакытта килеп рәхмәт әйтә, урамда кереп әйтәләр. Ул бит акча белән чәп булмый аны, алтын белән чәп булмый. Сүздә юк, шушы ковид белән авыручылар арасында табиблар да байтак, чөнки күренә бит инде яшь кенә табиб утыра, тик мәсәлән аңа инде ковид юктырган уңай тыслы кешеләр килә күренергә. Менә ничек җиңәргә менә бу авыртуны табиблар арасында, чөнки бит ул аннан башка пациентларга йгырга мөмкин. Беләсезме, ул без инде менә шушы авырлык авырту торган бөлмәдә утырабыз. Билгеле хәзер шактый вакыт шушы битлек киберебез. Инде колагортларга сырлар төшеп бетте. Кайсы вакытны ул туйдырып та җибәрә. Әмма ләкин инде эшең шундай булгач, шундай сир, йогышлы сир бит ул. Йогышлы сир йогы мөмкинлеге булгач, сакланырга туры килә. Ул шуның өчен иң беренче менә шушы вакциналаштыру башлагач, һәм шушы темага әйләнеп кайтабыз. Табиблар вакцина сатып һәм саклану чараларын күреп, шулай эшли башладык. Бөтен эшләмәсә булмый. Аны теге 100% сакланып бетәргә күзгә күренә бит ул. Хәтта ки бүген Антарктидаға барып җиткән, анда инде 100 кеше арасында каян ярып килгән, нишләп килгән ул күзгә күренми ул. Шуның өчен сирләүләр булып тора. Ну кешеләр сирли төрле таңышка чыга. Ишетәсең. Ул бит аннан соң теге без бит инде утның уртасында утырабыз. Хәзер оештырдык билгеле кызыл зоналар. Анда инде шушы чыннан да ишек төбендә температураны үлчәп тора. Аерым кеше температурасы булса, без аны аерым ишектән кертеп, шушы именно температурасы сирбигә булган кешеләр белән бергә шушы зонада карыйбыз. Инде исән теге сир булмаган кешеләр башка зонада кабул ителәләр. Утның уртасында булып, ут тимичә калмый инде ул. Аны шуның өчен сакланган дигән бит. Шулай итеп, шуның өчен сирләп булып тора, тирлеп торалар, эшкә чыгып торалар. Безнең менә шактый гына авыр хәлдә калган кешеләр булды. Реанимация ятып, алар кире кайттылар, тагын шиләр. Ул медицина биргән кешеләр дә бар. Аларның стажлары да улы, күпне күргән кешеләр алар. Саклану чаралары турында табибларның үзләренең дә әйткәннәре бар. Бер генә тапкырда түгел, коронавирустан маскалар түгел, бары тик респираторлар гына, махсус клапанлы респираторлар гына саклый. Мир стал изучать маски. Давным-давно выяснилось, что маски от вирусов любых
не защищают. От вирусов защищают только респираторы или специальные маски типа 95 из 16-18 слоев. А остальные маски, к сожалению, не защищают. Поэтому носили маски в каких-то странах, все равно у них были волны. Не носили, были волны. Это роли не сыграло никакой. Маски не защищают. Вакцина защищает. Шулай булгач, маска киюне таләп итәргә микән? Ни генә булса да, шушы битлек кию саклый ул. Аны алай диләр, булай диләр. Сөйләүче күп инде бүген безнең теге бик күп кеше белгеч әйләнде, белсә, белмәсә акыл саталар. Шуның өчен ул бит инде ширлек кешедән әйтгәндә. Ул бит Хава тамчы юл бәк күчә торган. Менә без әйтикчә яшәп торабыз. Беребездә шир бар икән. Ул инде кеше сөйләгәндә, кеше авыздан чәчелгән сәрәгә кисәкчекләре, алар метр-метргә кадәр чыгып китеп, кешегә зарарга мөмкин. Шуның өчен ул бар тотып кала. Мин таны грип хакында әйттем, ул грип, ОРВИ, ковид, алар шул бер группада нәрсәләр. Ашы, төп профилактика саклау чараларын үтә. Анда кеше килеп, шатлашып, куллар бирешеп, шулай итеп бетмәсәң, шуның өчен табиблар арасында сүз сөйләүче ул. Бар безнең анда төрле кешеләр. Аны мин карап торам да шулай кайсына аңлатырга тырышасың инде, кайсына эшләп. Аның кайсылар шунда әле нәзерәк теге кирегәсе калап куялар, нәрсәгә вакцина дип карыйм, шушы кешегә килгән вакцина сатып бирим, ничә бирисез? Вакцина сатырга килдем ди. Шуның өчен ул нәйді психология төрлечә, но үзең саклар кирәк барыбер. Маскалар белән бер рәттән пандемия башланганда перчаткалар киюдә мәҗбүр иде бит. Хәтта вирусның нинди өслектә, кайда ничә сәгать, ничә көн сакланганына хәтлек шундый мәгълүматлар чыккан иде баштарак. Хәзер битлекләрне без салмасак та, перчаткаларны салдырдылар. Бу ни өчен хәзер перчатка кию мәҗбүр ителә? Менә мин үзем бүген төштем кызыл зонага авыруга үтәргә. Анда кергән вакытта безнең шундый шарт. Анда айрым пакетларга салып куйган комплект кием салып, комплекты. Анда аның теге кия торган аның ниләрдә, баш киемендә, гади генә түгел, бөтенләй теге җилкәләрне ниләрне каплап, бит кенә күренеп кала. Аның анда шушук респираторы шунда. Шулай ук латекс перчатка шунда. Шулай ук җиңсәләре шунда. Шалбары, халаты, тулы комплект. Шуның өчен кызыл зонага кергән вакытта без аларны киеп керү мәҗбүри. Инде менә бу гади кабул итү урыннарында ул нәрсәләрне булдырмас өчен ишек төбендә безнең температураны үлчәп торучы кешебез бар. Һәм инде ул температура булган кешене кызыл зонага җибәрә һәм алар монда ләргә тиеш түгел. Һәм шуның аркасында безнең монда теге билгеле битлекне киябез. Масканы, перчатканы бөтен кеше кимей. Инде безнең һәр кешенең өстәлендә тора бүген дезинфектант. Һәр кешенең кабул иткәч, үзенә шушук термометр булса, шушук фондоскоп, анда шикле урыннарны бөтенсен без эшкәртеп алабыз шушы дезинфектант белән. Менә гадәти тормышта перчаткалар киеп йөрү. Гадәти тормышта аны беләсезме? Ул бит перчатка киеп тез зарарланырга мөмкин. Перчатканы кидең, каядыр тотындың, яисә берсе бәйсәнләштең монда, шушы перчатка икән әйберең белән ялгыш авыз тирәсенә тидең икән, ул сиңа ярды дигән сүз. Ничә аны башында керткәннәр икән әйсә? Ул белмәгәнлектәнме, куркканлыктанмы? Ничек дип әйтергә кирәк? Ул бит инде санитар норма правил дигән әйбер бар, аны күбрәк шул безнең санитар врачлар тәкъдим итәләр. Ул бит кибетләргә дә башлаганнар иде. Анасын билгеле бер культура керә башлагач, аңлаганнар да. Татарстанны алсак, ничә уйлыйсыз, бездә медицинаның кайсы өлкәсе көчлерәк? Бездә менә йөрәк кан тамырлары көрәше өлкәсе ныгыга китте, чөнки шушындый кан тамырлары системасын дәвалау системасы булдырылып тулы. Алар бөтен Татарстанны каплап алалар. Яки күп регионнар ул турыда уйлыйлар гына. Һәм инде менә шушы билгеле бер вакыт эчендә шушы
сиерләккән кешеләр әйткәндә инфаркт кылынчы булган кешеләр, яисә инсульт кылынчы булган кешеләр билгеле бер кыса вакыт эчендә барып җитәрлек булырга тиеш. Шушы үзәккә инде беренчедән ул автотранспорт, бөтен үзәк больницаларда хәзер реанимобильләр бар. Ул инде күчмә госпитальдә бетерә кирәк, анда өстәмә сулыш алу аппараты да бар анда, анда дефибриллятор да бар. Ул шушы реанимация тәгәрмәч өстендә. Һәм инде шушы сирләр билгеле булган вакытта, әйтик анда инсульт, инфаркт. Аның куласында дарулары да бар. Шушы дарулар вакытында кертелеп, аны фельдшерлардан хәзер үзләштерделәр. Мин үзем үзәк хастаханәдә поштовой булып эшләдем шактый еллар. Без аны шушы методикаларны керттек һәм инде шушы барган вакытта ук шушы даруны кертеп, менә шушы күп кешенең хәле уңайлана, ул утырган тромбын эретеп эшли. Икенчедән онкология сирләре буенча, инде онкология сирләре буенча шулай ук бик көчле үзәк төзелеп бит инде, анда яңа технология киреп бара, һәм инде һәрбер поликлиникада булса, һәрбер үзәк больницада аларда беренчел онкологик бүлмәләр оештырылды. Инде менә аның һәрберсенең бурычлары куелган. Әзер шикләндеңме, аның теге җибәргә тиеш үз вакытында аның сроклары бар, вакытлары бар. Кисекмәстән җибәреп, шушы әйберләрне вакытында табып биреп барырга. Шуның өчен медицинага алга бара инде ул. Аның менә хәзер безнең үзебездә әйтик, единый бердәм кардиолог дигән система эшли, һәрбер төшергән ЭКГ аппаратында төшергән нәрсәләрне без, язмаларны җибәрәбез. Электрон рәвештә аерым табибларга, алар аны укыйлар һәм аннан күреп бәя биреп баралар. Татарстанны Россиянең башка төбәкләре белән чагыштырсак, бездәге медицинаны алар белән чагыштырып, тәңгәл китереп ничек бәялисез? Арттарак калган төбәкләр бар. Мин инде ул турыда әйткән идем, 10 ел элек булган нәрсәне, ул Татарстан шуннан соң туктап калмады, һаман гел алга бара, һаман менә безнең җитәкчебез, президентка бик зур рәхмәт. Дәүләт җитәкчеләренә, шушы министрлыкка. Ничектер алар менә шушы юлны алдылар, һаман шушы алга баруын дәвам итәләр. Чөнки менә без инде төрле конференциялар очрашабыз, төрле чит регионнан килгән табиблар белән, башкалар белән сораштырабыз инде. Гомумән Казанның медицина, алар бөтенсе тегене югары бәя бирәләр. Чөнки чыннан да ул бер алга чыктым, артта каласы килми бит инде. Шуның өчен анасын бит ул менә әйтергә кирәк. Президентка ул рәхмәт. Менә бу поликлиника бездә утырган. Монда шартлар бөтенләй башка иде. Шартлар бөтенләй башка иде. Программа ясадылар. Ул 18 елда основной эшләр эшләнде иде. Әле һаман да дәвам итә ул. Алар бөтенсе бер стандарт белән ялт иттереп ремонтланып чыгылды. Анда тиешенчә җиһазландырылды. Мебель белән булсын, төрле аппаратура белән. Һәм инде бүген кешегә керергә дә монда уңай һәм килгән авыруларга да. Инде хәзер тутлар стационар дибез, ятып дәвамланучы учреждениеларга шулай ук ремонт планнары эшләп бар. Бу бик зур эш бит ул. Бик зур. Аны чит регионнар бу нәрсәне күреп алар шаккаталар. Менә без беренче елы күрештек Россиянең атказан табиблары белән медицина университеты базасында. Аларга сөйләсәң, аларны шаккатып торалар. Бездә ниндидер 2 бүлмәле ремонтлар өчен аннан моннан акча җыштырып эшлибез. Сездә дә без сезгә дә ак көнләшәбез диләр. Менә бернидә арттыру түгел бу. Шушы алган нәрсәләр. Казанда медицина университетын тәмамлап, аннан соң бит инде ординатура үткән кеше сезәйме? Без интернатура идек безнең вакытта. Интернатура. Менә сезнең чор белән хәзерге заманны чагыштырсак, кайсы вакытта укырга керү катлаулырак, авыррак? Безнең заманда без мәктәпне бетереп чыктык һәм имтиханны тапшырдык без кергән вакытта. Менә без инде авылдан чыккан кеше мин үзем килеп 4 фәннән кереп комиссия кашында имтихан тапшырдык. Билгеле имтиханга тапшырганчы ныгытып укырга туры килде. Җәй буе мин бер нинди эш кушмадылар миңа. Бакчада утырып, аерым урыным бар иде. Кабатлап, өйрәнеп, ныгытып әзерләргә туры килде. Хәзер бит инде бердәм дәүләт имтиханы дигән нәрсәне кертеләр. Аның
оңай ягы бар енді, біраз ягылар да бардыр. Оңай ягына нәрсені айтар керек. Міне қазір шушы бірден имтихан әйбәтләп яқшыға тапшыра екен, тиешлі бал жия екен. Ол енді документін жібере, һәм бітіп кенә тұра нәтижені. Біздің сыман Қазанға келіп, күні-түні оқып отырған тауық сыман андай нәрселер не. Шоның үшін бір хәләлі кірдің, кіргеш оқырға да керек. Медицина институтында оқу бір қашанда ансат болмады. Аның енді фәнлері де, анда кітаплар да сыпықалға. Оқу елі бойынша да айырылып тұра біті көбірек оқысы? Оқу елі бойынша да анда бик көп білге керек. Бик көп білгенер керек. Шоның үшін оқуны бітәні бірдей оқығына әйтмегенлеріне ине білен қойы қазу деп. Шоның үшін тырышыра керек қояда. Элек біз шол имтихан беріп нетейдік. Қазір егіға әпет тырышыра керек анда. Өзіне өзі келмейін. Шоның үшін міне менің қызым шолай медицинаға кіріп кетті. Ол енді шол не білән бірден дәулет имтихан тапшырып, міне нәрсесі не, документлары біз 3 институтқа бердік. Төбен Новгородқа, Ижевскіге һәм Қазанға. 2 орыннан хат келді. Сіз шунда өттік, шунда өттік кезде біз Қазанды сайлады екен. Шоның үшін мынансы оңай ағадыр енді. Өзінің бірден дәулет имтиханының өзінің бадайынданың камиләштіресі орындары. Tabii bitinde ol kişi yazmış için көрәшә. Бик җаваплы һөнәр. Ләкин менә шуңа да карамастан, сезнең практикада үз эшенә җавапсыз караган табиблар очраганы булдымы? Минем инде хәзер хезмәт стажы 42 ел булды. Шуның 25 елы шушы җитәкчелектә дип әйтергә узды. 26 ел. Билгеле төрле бөтен кеше бер булмый. Ана шуны әйтергә кирәк, ул кешеләрне яратмаган, хезмәтен яратмаган кеше медицина зак тора алмый. Ан үзеннән үзе тормыш искәтеп чыгара да, ул анда ярасызга әйләнә. Кешене бит теге матур сөйләп кенә, теләсәңсә алдалап кына эш бармый. Эшеңне әгәр дә инде җиренә җиткереп булсын дип, кеше күңеленә кереп эшләсәң, аның нәтиҗәсе шулай була. Теге ничектер җиңелчәрәк карап, аның эшләйберләрнең бәясе бик кыйммәткә төшә. Кеше сәламәтлек эшләгәндә бик игътибарлык кирәк. Чөнки кулыңа бер төрле инструмент тапшырсаң, скальпельме, башка анда теге нәрсә булсынмы, анда инде уйлап, җиткә тайпылмыйча бик булсын дип тырышсаң гына була. Үзеңә кебек эшлә, менә туганыңа эшләгән кебек эшләсәң, нәтиҗәсе шулай була. Инде теге юристлар әйтәшәләй беләйди, алай эшләсәң, халык та тиз таный, бәясен дә шулай бирәләр аның. Халык медицинасына карата да фикерегезне беләсе килә. Кайсы очракта куллануны кирәк дип саныйсыз? Халык медицинасын менә безнең, әгәр дә игътибар иткән булсагыз, безнең бит инде медицина символикасы бар. Анда шундый кәсәгә елан. Бу нәрсәне аңлата? Каждое превышение дозы это яд дигән. Значит, һәр әйберне белеп, дөрес итеп куллансаң, аның файдасы булырга мөмкин. Әгәр дә белдерелмәс, куллансаң, аның зыяны. Менә күптән түгел минем туган кеше инде ул, авылга кайттым. Әти белән куяндыр укыганнарында, газеттәнме, кыштан куяндырып эшләп башлаганнар ди. Кыштанны чәчә шуңка хәлгә барып җиткәннәр, инде әлпән-тилпән килеп, кайткан җирдә утыртып, нишләтте. Без булар белән тынычландырып, әтиләрне 80 яшь чамасы. Анда К витамины бар һәм канны куйырта. Улы кешегә канны куйыртырга түгел, канны сыйып тора кирәк. Шуның өчен менә белдерелмәс эшләгән әйбер ул зыян китергә мөмкин. Ул бар ул халык медицинасын бик оста кулланып, гомер итүчеләр, үләннәр белән, төрле чаралар белән аның өчен дә күп белергә кирәк. Алдым да, каптым да, нишләдем дә, алай гына булмый. Шуның өчен бөтен нәрсәне белеп, мәгънәсен аңлап эшләргә кирәк. Шунда нәтиҗәсе була. Соңгы арада халык бик күпләп батлар куллана башлады бит инде. Моны шелтәрле бизнеста эшләүчеләр рәхәтләнеп сатып ята.
Һәм халыкны алар хәтта коронавирустан дәвалый менә бу бат дип тә алдап сатучылар бар бит инде. Бат бит инде ул беләбез дару түгел, дару булып саналмый. Биологик актив өстәмәләр. Әйе. Менә аны табиб рөхсәтеннән башка кулланырга ярыймы? Консультациясез бер нәрсә. Һаман шушы ярыйлар зыян китермәсәң. Медицинаның беренче принципы зыян итмә дигән сүз. Белеп теге куллансаң, аңлап эшләсәң, әйе, күпмедер файдасы булырга мөмкин. Инде кемдәдер анда коронавирустан дәвалыйм, рактан дәвалыйм. Аны кешеләрнең теге нәрсәбә төгәлләнә. Алар ахыр чиктә килеп килә шу табибларга. Аның белән дәваландым, аның белән дәваландым. Ну, инде куйган максатка ирешә алмаганнар, һәм инде ахыр чиктә һәм шу врачка килеп егылалар дигән сүз авыр түгелдер, дөрес түгелдер инде ул врачка килеп утыралар. Шуның өчен шелтәрле бизнес, бу бит инде слово бизнес сүзе. Буларга сату кирәк. Сату булсын өчен көчле реклама кирәк. Анда теге башта бер кап биреп, андан соң аны арзан гына бәягә биреп, аннан шулай икенчесе бушка була, өченчесе шулай була дия. Бер төрле кешенең алар анда бик көчле психолог бар. Алар әзерлекле кешеләр. Алар менә телефонда сөйләшкән вакытта синең ничек сөйләшкәнеңне, характерыңны белеп, әзгә йомшаклыгын сизделәр, алар сине инде апкырып китәләр ул шелтәргә. Урыйлар сине пәрәвезгә. Шуның өчен бөтен нәрсәне уйлап эшләргә кирәк. Уйлап, белеп. Менә шулай да батлар кулланыр алдыннан яхшырак түгел микән? Кулланганчы табиб белән киңәшләшсәң Менә анысын дөрес әйтәсез. Әлбәттә ул батның составында нәрсәләр бар икән. Ул кешегә ярыймы? Аны шул кешедән соң барырга мөмкин. Шуның өчен анда хикмәтләр күп инде ул. Теге шактый хәзер эшләгән, шактый кеше бар алашкач. Ул файдасын, составын белеп, ярыймы, ярамаганмы, әле может кайсы кеше ярап торган. индивидуаль барган. Как же, ул бит тәне әйтик, ул аягымда улам дип уйлый. Карасаң, аның бавыры бөере бөтен исән түгел икән. Яисә башка, яисә кан тамырлары анда ни тыгыла башлаган, һәм башка. Анализларын карап икән, ул бит күп рәвештә барыбер кеше организмына кергәч, ул бит ашаган ризыгында дәва булырга тиеш дип әйтәләр бит, дарурына булырга тиеш дип әйтә. Шуның өчен дә теге сатучы сата инде аңа бит, сатырга кирәк. Сез стоматология факультетын бетергәнсез һәм элегелектән шулай килеп чыккан инде халык стоматологлардан курка. Нилектән шулай икән? Балачактан киләме? Стоматологтан курку дигән әйбер ул бар иде инде. Ни өчен? Беренчедән, аның теше сызлаган кеше үзе генә беләсе икәнен. Бер абзый әйткән иде, ул мәрхүм инде. Һәр берсе белән талашсам, бер генә сүз әйтәм, тишең сызласын дип ди. Икенчедән, инде бит элекеге безнең куллана торган, авыртуны баса торган Навакаин булсын, сирәк кенә Лидакаин, аларны да белеп эшләсәң әйбәт нәтиҗәсе була. Мин шактый эшләдем алар белән. Аны дөрес технологиясын кулланып эшләсәң, ул нитмәй. Даже бәләкәй балалар киләләр иде. Аларга менә шу ине кадый торган урынга башта Лидакаин сөртеп, авыртуны баса торган итәсең. Шприцны артка яшереп кенә туңдырдың монда икенләп эшлисең. Күпес шул технология бәйле. Аннан соң элек бит инде безнең эшләгән вакытта ул теге балаларга чыгара торган стоматолог җайланмалары, УИС-30 дип атала торган, УИС-30 маркалы. Алар механик. Аның инде тешне теге бер булган вакытта шактый тавышы да чыга, анда ней. Аннан соң соңрак керә башлады инде пневматик инструментлар. Алар инде югары әйләнешле һәм инде бөтен вакытта да кулланылмый. Суыту системасы әйдик, анда алмаз түгәрәгә әйләнгән вакытта тешнең бит эмали тоже нык каты. Кыза, шуннан авырту барка килә. Шуның өчен инде хәзерге аппаратурада шушук әйләнә торган ия, анда су биреп торыла, һәм ул уже суытып эшләй. Икенче яктан, бүгенге
анестетик дейбіз, шушы ауырту, оны басатырған, ультракаин болсын, башқа, анда көп түрлі олар. Оларның тәсері 4-5-6 сәтке kadar бара. Анасың яңа түрлі технология керді, қазір айтқанда интерлигаментарный біз тішінің прямо шоқтығы аның физиологик кісесі бар, шында бәлекеген дозада укол жасап, ол тыныштап іштерге бере. Бәйлер де тішли бит әле. Бәйлер бойынша мен келешем сіздің білән, бұл білгелі әр вақытта да ондай бәйлер болғада тешті. Ол білесіз ме? Ол болсын шәкші кабинет болсын, башқа кішіге де яқшы болға тейш, әм табипқа да. Ол анда тігі бәйе кәрі башладың мы, ол уже бизнеске әйлене башлай. Ол медицина бизнеске әйленерге ярамай лайттырып. Бизнес болға тейш, ол аның bütün вақытта да мен шындағы бәйлер олар мен аны тігі негізленген бәйлеп санаймын. Оның кәді кішіге интерге ярамай. Бұл саңа бет түрлі кішінің түрлі мүмкіндігі бар. Ол шоның үшін мен енді ақылдарақ табиблар, нешелер олар орташағына бәйе қоя, кіші көтерірлік. Hem anış tabiatlarga Moskvadan da, Peterdan da hem даже bir kişine Amerikadan koyduğun şuşunda yol rasatlarını kiritip, bütün turu rasatlarını kiritip de arzan karar çıkar. Şunun için ben şu yoldan barga gerek. O kişi halal akçasını tutup geleyiniz. Meni ең қызықсындырған сұрау, бәлки біздің қарап отырушылар арасында да бардыр, шушы сұрауына беруге тілеушілер. Ақыл тіші керек ме кішіге? Чөнки ул бит инде бик проблемалы мәсьәлә. Ауыртып ташыга алдыру да бик рәхәт түгел, үзе бер газап. Ақыл тішін Аллах Тәгалә безгә кирәкле әйберне биргән. Артык әйбер безнең организмда юк. Менә хәзер дә эшләү дәверендә безнең үзе стоматология буенча лицензиябыз бар. Безгә ирләр укытучылар һәм балалар бакчасында эшләүчеләр. Кайберсе килә дә, менә бу минем 8нче теш дибезне без аны алырга куштылар. Ибисән теш. Янза бәлекәй генә шунда әле башланып килеше карийскина бар аларга. Ну мәктәпсә генә сәбәмеш әйтәсең. Әгәр дә инде ул бераз зыян китермәсә, анда уртны тешләмәсә, бер төрле уңайсызлык китермәсә, торсын. Аны әле астагы 8нче тешне алу бик ансатай бер түгел ул. Әйтергә кирәк, исән тешне ул нык сөяк эчендә утыра. Бүтән яктан теге нисеман шундай бронясы менән эшләп утыра, нык анда теге тыгыз сөяк эчендә утыра ул. Өстәге санга әйбәтрәк. Алып ату ул иң рәхәт нәрсә. Менә алып ату мәсьәләсен мин там бер практика әйтәсем килә. Районда эшләгән вакытта килде миңа 85 яшьлек апа. Белгән күрше аскы уртта калган бер тешнең тамыры. Алып теш куярга кирәк. Ну, аста тешнең бер тотнак теш булмаса да, алып аттың протез ятрыя юк. Хәнифа әйтәм, давай без моны ясап карыйк әле. Алдык, ул вакыттан штифтлар да юлында башы шунда кулдан ясап, утыртып, тешне кире үз хәленә кайтарып, коронка ясап, 5 ел бирде ул. Апабызга ясап җибәрдек протез. Апа полностью өйрәнде. Шуннан соң инде 5 елдан соң яңадан килеп, яңадан айтып китте. Шуның өчен һәрбер теш өчен көрәшергә кирәк. Аны алып ату иң ансат нәрсә ул. Мин ул бер дә хупламыйм, һәм үзебезгә килгән кешеләргә дә соң әйтәм, акчагыз булса, башка эшегез булмаса, барыгыз инде йөрегез. Болай торсын, нигә? Сез бит әле шигырьләрдә язасыз, без беләбез. Кайдан килә илһам? Аннан соң мен сөйләгәндә дә күренеп тора инде, табибның эше бик тыгыз бит аның, җаваплы да дидек. Вакыт ничек табасыз? Шигырь язарга вакыт күп кирәк түгел. Шигырь язарга 5 минут вакыт җитә. Менә безгә монда эш дәверендә бик күп кешеләр килә. Ул төрле язмышы кешеләр бар инде алар. Бик күп кешеләр аралашырга туры килә. Менә шунда фикерләр килә. Аннан соң яз көне бит инде, аммага чәчәк ата, кошлар сайрый. Аннары юл буенда үскән агачлар төрле, теге көз көне алтын көздә, бу моторны кеше ясый алмый бит аны. Кыш көне менә карагыз, анда күпме агачлар бәс сарган. Аны бит кеше булдыра алмый беренчедә. Аны олы бер бригада куеп, бер агачны бизәргә дә күп вакыт кирәк булды. Әмма табигать безгә бизәп куя. Шуның өчен шундай фикерләр килә. Хезмәттәшләргә аннан соң әйбәт концертлар карагач, шундай теге матный уңай фикерле кешеләр белән аралашкач, үзенә зур. Аны
Үйге қайтқан кеш білем тыныштанып қалғас, тезген ашпайсыз қалап атам да шақты жиылында бар. Енді Алла бірсе мені бір топлап, бірке китапта шығарып болар деген фикір біле еребіз. Бұл шиғырлар жиынтыға бұлайын дейді? Шиғырлар жиынтыға шулай. Енді мен саған айтып тұрмын шақты, онда излеген неге. Аны кішілер мен достарға, танышларға жіберемін оқилар. Қойса айтайын, неше кітап шығармысыз, нәрсе деп. Ол бір мен шағырды айтамын өзімді бір түрлі хобби шүкіл. Yazasın, kişi okuy, fikirini yazar. Şöyle bir şugul, kızık mesela bu. Ama hatırlık sizin bu kitap çıkanı da bulgan ekan. Benim 14 yılda uylanma degen birinci şiirler jintigi çıktı. Men әле Сарманда эшлейм баштайып булып шунда. Шулай коллегалар не бар ашкан вакытта койсына, туган күнгө койсына шулай жазып берип, бир инде мене элкенирээк, сен ишеп булай таратып өтө бересиң. Ишеп китап чыгармысың деп айткач, ана менин коллегалар шулай китап этип басап, анда бир 80ден артык шигир кирип, шулардан чыккан иде. Вот. Анар енді тағын кетті, қазір мен әрі бұйыл мен барлап отырдым. Өзірек қысаға салып, шақты жиылған екен. Компьютерді дұрыстап, барлап, бір түрлі. Шоның үшін бәрке китапта айтып ясап болыр. Татар матбуғатын күзетіп барасыз ба? Татар матбуғатын оқиым, яратам, мен күммен нелеріне. Ол теге тапшыруларына, радио тапшырулар болсын татарша. Телевизордан концертлар болсын, хәтта ки қайсы күнні вақыт тығызырақ болса да енді, ятыра вақыт жетсе де айырыл болмай, бек мотор жырлар, бек мотор шындай шығырлар болсын, нәрселер. Мен келім күн бар, бір татар кішілері. Андасын бітінде озған ел шушы тілін сақлауға бағышланған ел болды бітінде ол. Шуға бағышлап бірінші не yazылды. Андасын шушы теге миллет yazмышы бойынша şu millettaşlar bu yapılık degen al indi jıйынтыкта çıktı. Rüstem Serverov çıkardı da kirdi neydi. Şunun için biz tatarcanlı kişiler. Mine konsertlar qarayım dediniz bit. Ana bit barıp qarab bola televizordan bulaymı? Mine teatr konsertlarga özüңüz еш йөрисезме? Teatr konsertlarga bek еш йөрибез, bek yaratып йөрибез. Әле менә Алла берсе иртәгә дә билет алган. Evet. Бек ней, анда бит енді татар мұхиты, анда татар рухы, татарша сөйлеу, шоның үшін көңіліне байыта, анда ялтып айтасың. Рахатланып, бір түрлі тыныштанып, әзірек шошы дүние мәшәкатынан ораланып, о бит гүл тұрмыштығы іш білен де бармай. Аның ялы да керек, жаны ризығы да керек, шоның үшін аның шәй білен бек яратып береміз біз. Электр Деневич біздің әңгімеміз ақырында блиц сұраштыру. Мұнда екі вариант тәқдим етілер, шоның бірсін сөйларға керек болайын. Мұнша ма, душ ма? %50%-қа мұнша, отныға штабқа мұнша кірәбіз біз. Елында әзірдейбіз 200-леп мұнша менеге. Ол қолланып өте башты. Әлі керек біздің әтемізде ешен савады. 95 yaşta oldu bizde bir ilk atmadan. Eğer anda öyle munşağıp girip, şağınlar bir şey çıkarsa mümkün çıkar. Subhanallah. Subhanallah. Telefondan söyleşiyor, sosyal şeylerde yazışıyor mu? Telefondan söyleşiyor, bir uzak söyleşiyor bu o bitne kulak aparatlarında sosyal şeylerde yazışıyor mu diyerek sanırım. Uha mı şaştık mı? Uha. Yol dostlar bilen mi, ailede mi? Bizden kübürek aile bayramlarında. Çünkü biz 5 tuğanlar da bizden. Benim hatun yakınında, özümüzün yakınında şunun için biz birge jıyılıp oturup olu bir bayram oldu. İntuitsiya mı, logika mı? İntuitsiya. Tabii kamine bu gerek mi intuitsiya aşan? İntuitsiya yok. Eğer siz iş meselesini sorsanız, bu da belki logika. Bulay turmuşta intuitsiya? İntuitsiya olsun. Ona bizden olarak prezidentimize bir soru bilgende. Siz koyan bütünden sen şöyle böyle bitirəsiniz diye. O vidime turmuş boyuna jıyılgan tecrübeler ileri özü bir türlü özüne özü kuşete başlıyor. Может, Allah Teala'nın yardımı da vardır. Sportzal mı, бассейн mi?
Бассейнларга артык йөри алган юк, спортзал. Авыл мы, дача мы? Авыл дисезме? Авыл яки дача? Авыл, билгеле авыл. Израиль ма, менә сез барып кайткан, Германия ма? Мин Германияда да булдым, Израильдә да булдым, Татарстан. Без анда никадәр генә, әле менә кисәгенә кайтканда сөйләшеп кайттык. Biraz маны бит менә моннан киткән кешеләр белән сөйләштек бит нидә. Фәлән еллар шунда Германия торган. Бөтен нәрсә ялтырый, нәрсә әйбәт, яхшы. Мин ник кичәгенә карар килгән һәр вакытта да. Ну, Израиль миңа ошады, анда бик булай халык та шундай ди. Теге. Безгә карашлар әйбәт, климатлар шундай, хәтта эсерәк нәрсә булса да. Миңа анда ошады нормально. Татлы ялганмы, ачык хакыйкать? Ачык хакыйкать. Агымын алдаган яратасың? Җенем сөйми. Алдаган кешене, о бит ялган җәһәннәмгә итә диләрме? Шуның өчен бер кешене бергә ялгандысың. Икенче тапкыр сине чистасыга чыгара, шуның өчен мин гомумән ялганларга да яратмыйм, ялганчыны да яратмыйм. Баш авыртканда дару ичеп куюма, үләнле чәйме? Артык баш авырткан дару белән кайнашкан иткән юк инде. Мигеле теге, әгәр дә ул кан басымы нәрсә булса, анда дарусыз булмый. Булай, күбрәк шушы белән шәйләр нәрсәләр. Һәм инде Ирек әфәнде, әңгәмәбез ахырында безне карап утыручы тамашачыларга, караучыларга нинди теләкләрегез бар? Шушы ковид заманында үзегезне саклау турында нинди киңәшләр әйтер идегез? Нинди киңәш? Иң беренче сәламәтлек, иң зур байлык. Аның кадерен белергә кирәк. Аны югалтканчы кадерен белергә кирәк. Аны югалтып, минем бер язмам да бар шундай. Сәламәтлек кыйммәтме ул? Буламы аны үлчәп дип. Менә шуның өчен булган сәламәтлекне кадерен белергә кирәк, аны сакларга кирәк. Аның өчен тырышырга кирәк, аның өчен үзеңне шактый бер әйберләрдән мәхрүм итәргә кирәк. Әйтик анда артык татлы ризык булсын, майлы ризык булсын, шушы шашлык булсын, башкаларын. Ондан соң хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Хәрәкәт. Без әйтәбез, кешеләргә көндә иң кимендә бер 40 минут җәяү йөрергә кирәк. Ондан соң инде теге паникага бирелеп кенә алай да булай дип ятырга түгел. Аллаһ Тәгалә биргән мөмкинлекләрне кулланып саклану чараларын күрергә кирәк. Шушы әйтик, вакцина булсын, башка саклану чаралары булсын. Алар бүген бөтенесе кулланылышка мөмкин, аның өчен акча сораган кеше юк. Аннан соң инде бер төрле рухи тынычлык, җан тынычлыгы кирәк кешегә. Кешенең җаны тыныч булмаса, ул үзен теге төрле чирләргә китерергә мөмкин, стресска, башкасы. Аннан Аллаһ Тәгалә шуңа кирәк инде. Ул күп нәрсә шуннан тора бит. Мин дип йөрисең дә, кайсы вакытны китеп туктатып та куя бит ул. Бик каты планнар корганда. Шуның өчен тормышка дөрес караш, гаиләдә мәхәббәт, үзеңнең коллегаларга шундай җылы караш һәм инде аңлашып яшәсәң, кешеләргә мөгаллимә яхшы булса, кешеләр дә сиңа караш шулай була. Шуның өчен булганның кадерен белеп, матур итеп яшәргә кирәк. Сәламәт булыгыз, чирләмәгез. Озын гомер һәм Татарстанның шул чәчәк атып торсын.